Авылның байлыгы аның халкы. Билгеле инде бу авылда да шундый үзгә осталар яши. Менә без хәзер Фаяз Юсуповның йортында. Ул кул эшләре остасы. Билгеле шушындый искиткеч мотор иттереп бизәлгән тәрәзәләр белән бергә аның тимердән эшләнгән әйберләре дә бар икән. Фаяз, әйтегез әле, рәхим итеп, менә кайчан алындыгыз, ни өчен нәкъ менә шушылай авылны бизәп яшисез сез? Ул хезмәтен яраттым мин 81 елдан бери шул хуҗалыкта тимер арытучы булып, сварщик булып эшлим. Тимер жаручы булып. Токар булып эшләдем. Шушы колхозда инде гомеремездә. Безнең колхоз инде алга колхозы миллионер булган колхоз инде Союз заманында да эшчән кешеләр яши безнең авылда. Авыл хуҗалыгы техникалар ясыйбыз, тагылма техникалар. Үзебез нулдан ясыйбыз. Минем алда нәкъ шушы авылда гына эшләнә торган әйбер. Бу тырмалау җайланмасы. Яз көне 9 метр канатларын җәеп ул кырларга чыга. Иң мөһиме, ул үзенең канатларын җыя да белә. Безнең кырлар зур. Бер чигеннән икенче читенә 25 километр һәле җыела. Простой сипкалар белән җиргәндә 16 метр сипка. Аларны җыярга, арбага тияргә, кырга баргач туздырырга яңадан вакытында ала. Физик куәтендә күп ала инде. Фатиха без идеясы белән шушындый техника җыярга булдык. Схемалар дис, аныкы септүзләр. Инде эшләрен без җегетләр белән шусын башчылыкта башкарып чыктык. Кулланылда булган техникадан алынган әйберләр. Трактористлар хәзер шат. Менә шундый уңган булган егетләр яши Бакырчы авылында. Bütün şartlarda bizden җирлектә тудырылган, яшьләр теләп кала башладылар. Бүгенгендә инде biz яшьләргә торак төзү программасы буенча эшләргә тотындык. Әйтергә кирәк инде арендный жилья дибез. Быел 2 торак йорт бастырачаклар. Именно яшьләр өчен. Алар берсе механизатор, у Бакырчыда инде хуҗалыкта, берсе инде безнең ул слесарь. Ана киләчәктә инде уйлар без яшь җегетләр алар, өйләнерләр, семья корырлар, безнең авылның җирлекнең демографиясын арттырырлар дип хыялланабыз. Бик мәгънәле җыр белән дәвам итик әле. Бәхетне төсләргә аермаска, асыл кышны ычкындырмаска куша. Туган җирендә төпләнеп бәхетле булып яшәгән кешеләр генә шулай җырлыйдыр. Чын матур яшиләр Бакырчыда. Бүгенгесе сөендерә, үткәне саклана. Билгеле инде бу тарих сәхифәләре безнең авылның туган якны өйрәнү музеенда саклана. Менә авылыбызның борынгы тарихы, монсы мәчет һәм мәдрәсәләр тарихы, Бөек Ватан сугышы һәм төрле локаль сугышларда катнашкан якташларыбыз. Бу якта инде безнең колхоз тарихы, колхозлар тарихы буенча тагын бер шәхескә игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Узак еллар буе Бакырчы авылында колхоз җитәкчесе булып эшләгән Чыкмаров Әдһәм Кәрим улы һәм аның белән бәйле бер кызыклы вакыйга. Аның шундый бер гадәте булган, колхозда борчакны урып җыюга вакыт җиткәч, ул кызыл күлмәген кигән. Һәм бөтен район, Бакырчы авылында колхоз борчакка чыккан икән дигән хәбәрне ишеткән һәм үзләре дә ашыкканнар шушы эшкә. Борчакны сугып бетермичә, амбарларга кермичә, Әдһәм Кәримович үзенең кызыл күлмәген салмаган. Шушы урып җыю, борчакны бетергәннән соң гына кызыл күлмәген салып, аны хәләл җефете юып, яңадан сандыкка тыгып куя торган булган. Менә шундый кызыклы кешеләре, гаҗәеп мавыктыргыч хикәяләре белән тыныч кына яши Тәтеш районында урнашкан Бакырчы авылы. Аның турында сез халкым минем тапшыруында тулырак таныша алачаксыз. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Тәтеш районы, Бакырчы авылы.